Башкортостан халык театрдарының ижади йыйыны Алтын тирмә фестивале. Фестиваль 1996 елдан алып 3 елга бер узгарыла. Быелгы йыйын Стәрлебаш ерендә үтте. Ул регион ара фестиваль дип игълан ителде. Чөнки Башкортостан район калаларыннан килгән халык театрдары белән бергә күрше өлкә һәм республикалардан да һәвәскәр театрдар сакырылды. Ситтән килгән кунактарга ла айрылса рәхмәтемне белдерәм. Әйтәйек, менә Хакасиянан килделәр, күрше Силәбе өлкәһеннән театр килде, Татарстандан килделәр. Олар безнең ошо фестивальдың абруен тагыла күтәрделәр һәм киңәйттеләр. Фестивальгә килгән коллективтарга, семинарга килгән режиссерларга, итәкчеләргә безнең Стәрлебаш табигате, ере охшаһын һәм фестивальдың гомумән барышы охшап, улар канәгать булып кайтып киткәннәр дигән теләк белән әлбәттә йөрибез. Стәрлебаш район мәдәният йортының сәхнәһен фестиваль сәхнәһенә әйләндерүче Стәрлебаш халык театры. Оның режиссеры Нурия Мансур кызы Рәхмәтуллина 20 ел эшләү дәверендә фестивальдән фестивальгә яңадан-яңа әсәрләр сәхнәләштерде. Беренче дәрәҗәле дипломдар һәм гран-при яуланы. Нурия Рәхмәтуллина куйган Кияү менән кәләш, 41-ның арбалы катындары, Бернардо Альба йорты спектакльләре Башкортостан халык театрдары тарихының алтын фондына ингән. Стәрлебаш фестивален шул спектакльләрнең декорациялары каршыланы. Мин шушы районда 90 елдан 95 елга кадәр мәдәният бүлегендә итәкче булып эшләдем. Безнең район театры беренче шул фестивальләр башланган вакытта Бүлзәк районында сыгыш ясады. Иң көчле театрлар арасында беренче урын алып кайтты. Шул вакытта мин эшли башлаган вакытта Народный театр бүлеге Дом культурада ачылды. Шунда эшләгән режиссер Нурия Рәхмәтуллина эшле-эшледер өйрәнәдергә гран-прига барып җиттеләр. Узган фестивальдә еңүче булган, гран-при яулаган Стәрлебаш халык театры белән очрашу режиссерлар өчен зур шатлык булды. Үсчеләр үдебез ошо Алтын тирмәне үдебезгә аткарып сыгардык. Гафур районында булган без гран-при алгайнык Белорет районында. Район мәдәният йортында халык театрын итәкләйм. Менә әле генә Зәйтүнә Әхмәтгалиевна миңа ошо зур эште тапшырып калдырып киттеләр. Мин бик шатмын, ошо миңа яwaplы эште тапшырганнар, ышанып тапшырганнар өчен бик шатмын. Һәм быелгы елда инде мин Әнгамат Набаевтың Ул кайтты спектаклен сәхнәгә сыгардым. Бұл спектакль әлбәттә еңел булманы. Зәйтүнә Әхмәтгалиевна үзенә лә күп вакыт мөрәҗәгатьләргә туры килде. Зәйтүнә апа да безгә әйтә торган иде, сезнең хәтле без комедияны уйный алмыйбыз дип. Без комедияларны яхшы уйнасак та, комедия белән калмыйбыз, драмаларга тотынабыз. Күбрәк Әнгамат Набаевның моны әсәрләренә үтәбез инде, игътибар итәбез. Һәм киләчәктә классиканы уйнарга җыенабыз. Безнең эш нимәлә? Халыкты ялып итү, авыл халкын ялып итү, яшьләрдә күбрәк ию, шул вакытта ветерандардыла, уларда ла һавындырмаска. Бүгенге көнгә актуаль проблемалар, кирәкле темаларда репертуар хайлау безнең төп бурыч. Күңеленә ятышлы хүзләр табарга кирәк. Халыкты йыер өчен. Әйдәгез барыгыз дип әйтеп китү менән генә улар килмәй бит. Уларның күңелен табып сакыра белергә кирәк, уларда алыптыра белергә кирәк. Янә инде репетициягә килгәч, улар менән эшләүдә мактарга килеп сыкмаһа, йөреңде булып теге асуланып түгел. Уларды бына килеп сыгып килә, бына хәзер дип ана шайтып матурлап апарып сыгарабыз. Алтын тирмә 2012 фестивален башлап Авыргазы, Кыйгы, Ишембай һәм Учалы халык театрдары сыгыш яһаны. Эй, Раббым, мөэмин мусулмандарыңды уй мәрхәмәтеңдән айырма. Эй, Ходаем, тауган яктардылар. Кайтып, күрергә насип булырмы икән, ә? Я, дигән бар. Монда күтәрәләр. Бунда нисек командирлар нигәй? Командирлар бер-береннән башка нәрсә белһен. Юлга әзерлекне тикшерергә, һәммәне дә барларга тиңләр. Муса кайда? Муса тегендә. Уланда үлем гәмдәли мән саклашы бер тегендә. Нимә ирәтәгә барганда хөрәнләйһең? Мусаның монда булмавы яхшы. Кәңәшләшеп алырга кирәк. Буга кәләш алып кайтырга рөхсәт ителмәне.
Кем рөхсәт итмәй? Нигә рөхсәт итмәй? Һин кемнән әйләштең? Етмәгән кешем калманы инде. Беренче үзебезнең сотникка бардык. Адак уның менән штабта утырган урыс майорга бардык. Ул сволочь тышы жайта. Нигә башкорт? Ягъни шырнамазый французчага өйрәнергә тиешти. Без тигенең бүтән әмерләрдә булдык. Как так диде? Наполеон килгәндә башкорт һәйбәт, башкорт батыр. Ялтым кайны башкорт шырнамазыймы диде. Шырнамазый? Нисеген башкорт шырнамазый булды? Теге уркып төштү, агарынды. Чё, шутик не понимаете, что ли, тиган була? Улар бер-берен ярата дип әйтә алмадыңмы ни белмәне ул шулай булдым инде. Тик тур дисә, белмәйһең әле, инде белән кутылганыбызды. Һөйлә бөтен. Һөйлә. Һәйбәт пьеса. Дөрес итеп атылган. Шундай ситуация булырга мөмкин итеп атылган. Мөгаен шундай нидер булгандыр Парижда. Учалы районының Корама халык театры һуңгы елдарда тиктәләрчә спектакль куйды. Корамала балаларның өлгілі театрыла эшләй. Унда уйнаган яшьтәр өлкәннәр театрын тулыландыра. Фестиваль һайын призлы урындар яуларлык сәхнәви табыштар режиссер Гаяз Ибраһимовның эшмәкәрлеге. Законы шулай дирә. Булмайды. Нисеген булмай? Нисе? Парижда алган халык булмайды. Кем өйләнергә йына? Шуга калырга рөхсәт. Миңа да рөхсәт кабул бирергә. Бына бүген үзебезнең яланы үтәп, Мулла абзыйдан вакыт укытырбыз да. Ингә. Муса инеш. Бармак бешергә. Була дишләрмә. Үзем тере халыкта бу куе бирермен. Калам тегеңде. Һин атайың, әсәйең, тугандарың турында уйланыңмы? Мин кайткан суларга нимә дип җавап бирермен? Агай, мөгаен монда адак тормасыбыз әле. Якынчы юлда кылып бетербез. Бына кылыс камерем кайда торды. Бына хәл алып кайт. Миңа монда казак булып йөрү килешмә. Камасаулар гына. Быныһы әсәймә килененең бүләге. Айткас әсәйеңә килендең исе. Нәзифә әйтермен инде. Ярай, нинеңсә Нәзифә булды. Шәп агай. Һәр бер ошо спектакльдә уйнаһаң, кереп уйнарга тырышсаң инде. Һәр бер нигә рольгә спектакльдә күз алдыңа китереп, эсенә инеп, шул. Ул Мусаны бигрәк нык яраткандыр, уныңнан өйрәнеп, башкорт теленә, балаларына өйрәткәндер дип уйлыйм. Һәр бер замандың үз афәте була. Һәр бер замандың менә хугыш. Беренче дөнья хугышы булган, икенче дөнья хугышы булган, беренче ватан хугышы булган, икенче ватан хугышы булган. Менә әлеге көндә башкорт халкы, авыл халкының өстеннән ошо хугыштардан да зуррак афәт тора, эскелек. Безнең нәселдә бәясе юк. Бана беләбез, конечно. Алка. Йезәк. Мизал яраты. Бына һиңа икъты. Иске мыскы, туп-тулы. Миңа кирәкле. Әйберләр юк. Ассаламу алейкум. Булат Рафиховның Париж башкорты әсәрендә лә авыл хәзерге авыл тормышы. Куркыттыгыз. Bonjour madame. Кем? Мен дә бер тапкыр гафу итегез мадам. Без Турынтаевтар йортында, дөресме? Мадам дигәнегез кем? Ул булдымы әллә минме? Монда ике генә мадам тора. Мин һәргә төбәп өндәштем. Сумадандарды ошонда куярга рөхсәтме? Иге куйыгыз.
Пардон, ушунда гана отурыңыз эле. Мадам Элизабет. Башына кетиңиз эле. Hadi. Merci, madamlar. Şu башкорт тамырларынан сыгып, мен француз нелерин өстәп элегантностьтарын әйткәнсә. Манераларын өстәп шул неде урынды. Ну, аны француз түгел дә инде, башкорт. Ошо фестивальдың тематиканы яктыртырдык әсәрләр безнең башкорт драматургиянда юк кимәлендә икән. Biz ошо үткәнебезде безнең драматургларга, язучыларга ошо үткәнебезде яктырта белһәк ине. Без яктыртмасак, кем без уны яктыртыр? Бана байлык. Кемдеке икән? Мин тапкас минеке инде. Прелесть. Минең заказ буенча эшләнгән менә. Халай авыр. Алтынсы фестиваль Стәрлебашта халык театры күптән тамырланган, сәскә аткан дирдә йыелды. Стәрлебаштар үзләренең театрының һәр спектаклен көтеп алып, үз фикерен җиткерә торган халык. Бездән тарих ничегрәк булган, тагын шундыйлар каталар булмасын дип, шул якларын виш күрсәтте. Молодцы. Иң зур рәхмәт шушы коллективларда, шушы постановкаларда катнашучы яшьләргә, олыларга һәм итәкчеләргә. Тормыш бит инде ул үзе театр. Тормыштан алына бит бүтән әйбердә. Менә бу әлеге театрларда һәр берендә караһаң, тормыштан алына. Элекеләрдән мин нигә шуны теләр идем? Яшьләргә, яшь гаиләләргә тәрбияви яктан булган спектакльләрдә, пьесаларда китерһеннәр ине. Шуннан хәзер бер-беренә каратагы ихтирамны, һөйенеп яшәй торган гаиләләрдә менә шундай спектакльләр бар бит. Шуларда күрһәтсеннәр ине. Менә шундайларда күрһәтеп, яшьләр шуларга ынтылып яшәгәннәр ине. Фестивальгә килүчеләр менә күп кенә кешеләр менә кул кысып, рәхмәт менә шул тиклем матур дип каршыланыгыз, шул тиклем һәйбәт дип каршыланыгыз. Ысынлап та бит шул тиклем ныгы дип әзерләнде, күтәненке ноталар дигәндәй каршыланыгы инде барыгында. Һәм әлеге көнгә тиклем барыгыла шундый күтәненке кәеф белән йөриләр, шундый урыслар исмә довольныйдар инде бетәһләр. Һәм ошо тирә-як безнең республиканың халык театрлары карау спектакльдән һәм күрше регионнарның спектакльләрен карауларга дәрес һәм тагыла канатланып китәргә ярдәм булыр дип уйлыйм. Алар монда килүгә бердә үкенмәсләр һәм кайтып мактанып неләргә калганнарга шуны мин нишләп бармадым икән дип идәрендә отырырлар инде. Алтын Тирмә фестиваленең кунактары Силәбе өлкәһенең Аргаяш халык театры, Хакас Республикаһының Кызлас халык театры, Татарстанның Алабуга сәнгать мәдәният училищеһының халык театры булды. Хакас Республикаһының Аскыз районы Кызлас авыл мәдәният йортының халык театры Стәрлебаш районының үҙәгендә һәм Карагаш авылының сәхнәһендә сыгыш яһаны. Сыңгыт Айтматовтың бөек әҫәре Хакас телендә яңгыраһа ла һәр кемгә лә аңлашылды. Хайди син пельбинжизм. Син манкурт нимес. Син жоломан. Той? Нимо? Той ул балым үлүкүн. Үлүкүн? Үлүкүн.
ишеңмен. Син жоломан. Шоқта олам. Син бер келгенді неме болған? Бірден неме болма? Иртен алы ирбі. Бірден неме болма? Син балым, кемнің шоқтызы шықсын? Айдың. Чеппіз. Өдір, біз бол бен жарсын. Вот жақсы. Сен мені қады барасың ма? Haydi Körkörürüz, Halid'in açılın. Aybin oğa şarkı. Men perigim çağırdasım. Вершитель Сергей Пахтаев. Найман Ана, Аскизского района, Республики Хакасия. Спектакльдер караганда рольдарды ким башкаруына карап, мен өзүмдүн артисттарымды ойлойм. Олу кеше ойнаха менин көз алдыма Рифага Ихсанов келип баса. Рифага Ихсанов ошо ролду өзүнчө шулай итип ойнарыны, башкарырыны деп ойлойм. Әсәр рөлүн ойнаусы булса,
Рәүлә апай Кил Мөхәммәтова искә төшә. Әлфия апай Искужина. Драманы ла куялабыз, комедияны ла куябыз. Комедияны ла бик матур килеп сыга безнең Үтәк халык театрында. Мен шунлыктан мин үзем карап булдырам, үземә матур урыннарда алып булдырам. Кеше уйнаганда уйнайбыз. Башка уларга сыгып киләһе. Күрше авылларга сыгабыз. Хәзер атып калалар мәллә. Күтәгә сакырып, басып, кул сабып, тагын килегез дип сакырып калалар. Бу фестивальдә мин беренче тапкырмын. Беренче тапкыр шул тиклем шатландым монда килүемә. Бер сихри дөньяга эләккән кебек булдым. Безнең театр әле яшь. Без быел гына халык исемен яуладык. Миңа бу бер зур яңалык. Монда сәхнәдә үткән бар театр, бар коллективларның чыгыш ясауы минем өчен бер зур бәйрәм. Шул тиклем матур дөнья монда. Аларның яңа күрсәтелгән декорациялары матур минем өчен. Аларның сәхнәдә әйткән сүзләре матур минем өчен. Куйган әсәрләре матур минем өчен. Артистлары матур. Миңа барсы да матур. Мин шуна шул тиклем бай ни белән алып үземә менә иптәш хәзер бергә эшләшә иптәшләремә алып кайтам. Шул тиклем бай дөнья кайткач сөйләп бетерә алмам үземнең тәэсирләремә. Каравым бер, икенче бит инде ул анализларга керәбез. Ул вакытта мин уже икенче кеше күзе белән карайм, режиссер күзе белән теге тәэсирлектән чыгам, теге сихри дөньядан чыгам да, мин болай әйтерим. Әзрәк кенә кимчелекләрен дә күрәм, бу җирләрендә күрәм. Мин үзем эшләгәндә аны үзгәртәчәкмен. Икенчерәк төрле караячакмын. Айнып китәм тегедән. Юк, мин барыбыр да булай әйтмәйм. Мин икенче төрле итәчәкмен димен. Теге музыкаль яктан икенчерәк бизәячәкмен. Костюмнарны икенчерәк алачакмын димен. Җиң сызганып тотындык менә Аллаһы бирсә, киләсе фестивальләрдә дә шулай катнашырбыз, яңа матур әсәрләр белән килербез. Шу сәхнәләрдә шушы әле танышкан дусларым белән кире очрашырбыз дигән өметтә калам. 4 көн буе Стәрлебаш район мәдәният йорты сәхнәһендә көненә 2-3 спектакль уйналды. Тамашачылар, абруйлы жюри, халык театры артистлары сәхнәви тамашалар карап кинәнде. Үзара фикер алышу, мастер-класслар бик янле барды. Не мешайте, расслабить его, бросьте. Да. А еще дело и тело